Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген көне буе тикшерүчеләр Казанның авиатизелеш районында булган фаҗиганың сәбәпләрен ачыклады. Монда кичтән бәйрәм иткән 2 гаиләдән 3 кеше иртәнгә уянмаган. Тагын бер хатыны агулану билгеләре белән хастаханәгә алып китәләр. Алар я ялган аракы белән агуланган, я эчемлекләренә наркотик матдә кушканнар дигән фараз бар. Тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Фаҗигале вакыйга урынында бүген Чулпан Касыймова эшләде. Әлеге вакыйга менә шушы фатирда була. Безне бергә кертмиләр, тикшерүчеләр эшли. Үлгән фатир хуҗасының әнисенең сүзләренә караганда, яшьләр дуслары белән туй көннәрен билгеләп үтәргә җыелган. Симонов урамындагы бу йортның фатирында 2 пар киш утырган. Өйдә 10 яшьлек малай да була. Аны бүген әбисе килеп алып киткән. Сыну 36 был, это у него второй брак. Вот он со второй женой взял женщину с ребенком. Все нормально, все хорошо. Ул кичтә улы белән килене кемне кунакка чакырган әби кеше белми булып чыкты. Две пары. Муж с женой, мой сын и его жена. И еще какая-то пара, которых я не знаю. Это ее подруги. Бүген монда көне буе криминалистлар эшли. 26 яшьлек хатын һәм 2 ирнең мәетләрен экспертизага алып китәләр. Аларның берсе Айрат Закиров, аның исән калган хатыны Регина Закирова хәзер реанимациядә. Ул аңында, әмма хәле авыр ди табиблар. Со слов пациентки, она сегодня проснулась с утра. Пациентның сүзләренә караганда, ул бүген иртә белән торгач ирендә башкаларны да уята алмаган. Аннан ашыгыч ярдәм машинасын чакырта. Безгә алкоголь белән агулану билгеләре белән китерделәр. Хәзер барлык анализлар да алынды, лаборатор тикшерүләр дәвам итә. Табибларга ул виски эчүләрен әйтә, маркасын хәтерләми. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации. Әлеге факт буенча тикшерү комитеты саксызлык аркасында үлемгә китерү матдәсе буенча җинаять эше кузгатты. Тикшерү барышында яшьләрнең спиртлы эчемлеккә наркотик матдә кушуы билгеле булды. Аның организмы агуланган булуы ихтимал. Мәрхүм Айрат Закировның дусты аның бер кайчанда наркотик кулланганы юк иде дип сөйләде безгә. Гаилә җанлы, эшче кеше иде дип искә ала. Наркотиклар употребляет мейді, ул бик уңган, бик эшчән, гаиләләр дә алар шундай динле кешеләр дип әйтүем инде, ышана иделәр, хатының может знакомыйлардыр, әйтә алмыйм. Менә карадым я аларны, берсенә белмим, егетне белмим, хатын кызына белмим, беренче күрүем. Яшьләр эчемлеккә чыннан да ярамаган матдә кушканмы, әллә законсыз җитештерелгән алкоголь кулланганмы? Тикшерү дәвам итә. Әле бер айлык кенә бер төркем студентлар дусларының туган көнен бәйрәм иткәндә машина тәрәзә юа торган сыеклык белән агуланган иде. 13 метанол белән агуланып хастаханәгә эләкте. 20 яшьлек кыз 3 көннән үлде. Чулпан Касыймова, Вероника Гайнетдинова, Рамзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яшьләр хоккей лигасының иң талантлы һәм ышанычлы уенчыларының берсе вафат. Казан-Оренбург трассасындагы авариядә Түбән Кама реактор командасының 19 яшьлек хоккейчысы Никита Макеев һәлак булды. Беренчел мәгълүмат буенча ул каршы як полосада йөк машинасы белән бәрелешкән. Спортчы шунда ук һәлак була, йөргән кызы хастаханәгә озатыла. Никита Макеев Түбән Каманың яшүсмерләр спорт мәктәбендә 6 яшеннән шөгыльләнгән. Бик талантлы хоккейчы саналган, яхшы һөҗүмче була. 2019 елда аны сакчы итеп реакторга күчерәләр һәм Макеев һәрвакыт алдынгы рәтендә исәпләнә. Соңгы матчын Түбән Камада узган атнада гына уйнаган. Татарстанда соңгы тәүлектә 97 кеше коронавирус йыктырган, 36-сы хастаханәдә, 61-е өйдә дәвалана дип хәбәр итә оператив штаб. Яңа очракларның күпчелеге Казанда 45 кеше, Яршалыда 11. Россиядә соңгы тәүлектә 25907 кеше ковид йыктырган. Татарстанда бер көн эчендә 3000ннән артык кеше коронавируска каршы вакцина ясаткан. Татарстанда көннәр суыта, бу республикага төньяктан салкын һава керү белән бәйле. Бүген төнлә температура -12-17 градуска кадәр төшәчәк, аязганда 22 градуска кадәр. Синоптиклардан алынган мәгълүматка караганда, иртәгә көндез республиканың кайбер районнарында һәм Казанда урыны белән томан көтелә. Күз күреме 500 метр һәм аннан да кимрәк булырга мөмкин. Чәршәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне атмосфера басымы югары булачак. Урыны белән аз гына кар яварга мөмкин, әмма температура түбәнәюен дәвам итәчәк. Бүген республика президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Санкт-Петербургта, монда ул Газпром җәмгыяте вәкилләре белән очрашулар уздыра. Шушыннан угалар видеоэлемтә аша Татарстандагы газ тутыручы компрессор станцияләр ачылышында катнашты. Республикада шундый 10 станция сафка басты. Яңа станцияләр елына 90 миллион куб метр газ салырга мөмкинлек бирәчәк. Алар кайсы районнарда урнашкан, мондый станцияләрнең файдасы нәрсәдә? Рания Абдрахманова тулырак. 10 станций готовы к воду. Прошу дать разрешение на воду. Разрешаем. 2, 1, пуск!
Казанның Васильчин курамы яңа газ салу станцияләренең берсе шушында ачылды. Аны эшләтеп җибәрү тантанасында Санкт-Петербургтан видеоэлемтә аша Газпром җитәкчелеге катнаша. 10 станцияның эшчесе алар ярдәмендә төзелгән. Татарстан бүген газ мотор ягулыгы базары үсеше өлкәсендә әйдәп баручы өлкәләрнең берсе. Сезнең белән бергә газ ягулыгында йөрүче КАМАЗлар ясый башлаган идек. Ул цех тулы киченә эшли. Шунда ук автобуслар җыела. Бу бик шатлыклы хәл. Шундый ук станцияләр бүген Түбән Камада, Тукай, Апас, Әлки, Лаеш, Питрәч районнарында, М7 трассасының Менделеевск һәм Яшелүзән районына керә торган өлешләрендә ачылды. Хәзер республикада газ салып була торган 38 станция эшли. 10 заправочных станций за один день. Это огромный труд, огромные инвестиции, 2 миллиарда инвестиций в эти 10 станций. У нас идет очень конструктивная системная работа с нашими коллегами. Но сегодня, как вы видите, уже к ним присоединяются наши компании, которые готовы реализовывать газ для обеспечения топливом автотранспорта. Сегодня более 11 тысяч транспортных средств, которые используют газ, газомоторное топливо. Станциялар ачылган районнар белән элемтәгә керделәр. Җитәкчеләрне Апастан һәм Түбән Камадан сәламлиләр. Искиткеч зур бүләк. Яңа елларыннан Татнефть акционерлар бүләкне белән безне куандырды. Зур рәхмәт әйтәбез Килән Айлыфович Магановка, аның командасына, җитәкчеләргә, республика җитәкчеләренә, төзүчеләргә. Объем инвестиций составил 186. Монда 186 миллион сум инвестиция кертелде. 9 эш урыны булдырылды. 6 колонкада тәүлегенә 360 транспорт газ тутыра алачак. Татарстан просто проявил, наверное, самую активную позицию среди... Татарстанда җирдә табыла төзелештә дә ярдәм итәләр. Газның өстенлегенә килгәндә, беренчедән бәясе күргәнегезчә ул 19 сум 98 тиен тора. Икенчедән табигатьне саклый ди белгечләр. Метан моторлы ягулыклар арасында иң куркынычсызы һәм экологиягә зыяны да кимрәк. Әйтик, бензин белән чагыштырганда ул 2-3 тапкырга азрак углекислоталы газ чыгара. Шулай ук дизельдә эшләүче техника белән чагыштырганда азотны 90%-ка кимрәк чыгара. Аның төтенендә кырым да, күкерт кушылмалары да бөтенләй юк. Машина эчендә исе юк ди транспорт йөртүчеләр. Дополнительные фасункалар газовыйлар куелган. Калганы, в принципе, шулышлар. Баллон газовый отдельно заправочный. Всё. Выхлоплар юк. Машинада да чистарак. Машинаны газга күчергән өчен субсидия бирү турындагы карарны да беренче булып Татарстан кабул иткән иде. Апас телевидениесе ярдәме белән Рани Абдрахманов, Александр Лихачев, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Казанда җитештерелгән вертолетлар Россиянең ерак көнчыгышындагы урманнарны янгыннардан саклаячак. Бүген 2 Ми-8 вертолеттан авиалесохрана учреждениесенә тапшырдылар. Казан вертолет заводында җыелган бу техника янгыннар белән көрәшү өчен кулай. Алар янгын чыккан урынга тоткарлыксыз барып җитә ала, күбрәк йөк ташу мөмкинлеге бар. Бортка бер юлы 22 кеше утырырга мөмкин. Бүген 2 Ми-8 вертолетін авиалеса охрана учреждениесенә тапшырдылар. Алар Россиянең ерак көнчыгышы һәм Себер урманнарында янгын белән көрәшү өчен кирәк. Казан вертолет заводы куелган бурычны вакытыннан алда үтәде. 2 ай дигәндә вертолетларны әзер иттек. Без мондый вертолетларны күптән көттек. Алар десантчыларны утырткан килеш янгыннарны ачыкларга мөмкинлек бирә. Димәк, ут белән көрәш тизрәк барачак дигән сүз. Ми-8 вертолетлары температура үзгәрешләренә бирешми. -50 градуста да, +50 дә эшлиләр. Өстәмә ягулык багы бар. Димәк, техника ерак арага оча ала дигән сүз. Моннан тыш вертолет үз бортында 4 тоннага кадәр йөк күтәрә ала. Эштә исә бер юлы 22 десантчы утырып оча ала. Аларның җиһазлары һәм эш кораллары өчендә биредә урын җитәрлек. Вертолетлар күрше Мариэлда җәйге янгын вакытында нәтиҗәле эшләде инде. Бу вертолетлар бик ышанычлы, аеруча төрле һава шартларында эшли алулары мөһим. Көчле төтен булганда да аларда куркыныч түгел. Мондай контрактларны вакытында үтәү Казан вертолет заводы алдында яңа мөмкинлекләр ача. Вертолет заводы күп кенә шушындый заказчиклар белән эшләп бара. Бу МЧС буенча да, бу санитарный вертолетлар ясау буенча да. Менә бүген дә инде шушы авиалесохранасы белән дә системле эш алып барсак, мин уйлыйм киләсе елга, алдагы елларда да безнең заказлар тагын да зураячак. Урманнарны саклау оешмасы белән хезмәттәшлек моның белән генә тукталмый. Киләсе елда учреждениегә тагын 4 Ми-8 вертолетін тапшырачаклар. Хәзер цехларда аларны җыя башлаганнар. Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Башқалада Советлар Союзы геройы Михаил Девятаевқа истәлек тоқтасы ашылды. Аны Казанның Диңгез һәм Елга флоты институты элеккеге елга техникумы бинасы диварында урнаштырдылар. Уку йорты Михаил Девятаев исемен йөртә. Легендар очучы монда сугышка кадәр белем алган, фронттан кайткач хезмәт юлын су транспортында капитан булып дәвам итә. Девятаев батырлыгы һәм бүгенге тантана турында Фәйрүзә Мәҗитова. Каһарман Михаил Девятаев истәлеге үзе укыган уку йорты диварында мәңгеләштерелде. Бу очучының туганнары, студентлар өчен дә мөһим чара. Без бит бүген патриоттик тәрбияне зурайтырга, шушы геройлар исәбендә. Вакыт узган белән түгел, киләчәк буын бар. Аның бөтен нәрсәне киләчәк буынга тапшырып калдырырга, һәм дөрес тәрбияләү нигезендә эшләргә. Михаил Девятаев батырлыгы һәркемгә үрнәк. Ул 1945 елда фашистларның иң яшерен аэродромыннан хәрби самолетны урлап, немец концлагереннән кача. 9 кардәшен дә үлем тырнагыннан йолкып ватанына алып кайта. Каһарманлыгы турында истәлек тактасына да язылган. Аны куярга бөтен Россиянең Александр Печорский фонды тәкъдим белән чыга. Наш фонд вообще занимается увековечением памяти. Безнең фонд концлагерләрдә батырлык күрсәткән тоткыннарның истәлеген мәңгеләштерә. Михаил Девятаев бу каһарманлыкның иң якты үрнәге. Михаил Девятаев это один из ярчайших примеров. Дөрестән дә бик мөһим чөнки без аны уку йортында урнаштырабыз. Һәм ул безнең балалар өчен ниндидер маяк, киләчәктә һөнәри юлында да булырга тиеш дип саныйбыз. Бүгенге тантанага Михаил Девятаевның улы Александр авыру сәбәпле килә алмаган. Аның кызы Диана белән хатыны Фирдәвис ханым гаиләбез өчен бу мөһим вакыйга ди. Аны искә төшерү, менә бу техникумның аның исемендә булуы, әйтәм бик зур хөрмәт дип. Михаил Девятаев турында дистәләгән документаль фильм төшерелгән. Быелның апрелендә Тимур Бекмамбетовның Девятаев нәфис фильмы дөнья күрде. Аны Санкт-Петербург һәм Казанда төшерделәр. Сентябрьдә Оренбургта танылган очучыга сын куелды. Монда Девятаев авиация училищесын тәмамлый. Мордовиядә аңа һәйкәл куелды. Казанда исә киләсе елга ачарга җыеналар. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Биектау тимер юл станциясе бистәсендә яңа сырхаухана кулланылышка тапшырылды. Ул сәламәтлек саклау тармагының беренче звеносын яңарту программасы буенча төзелә. 50 мең кешегә хезмәт күрсәтәчәк. Халыкның сөенечен уртаклашырга республиканың дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Биектау тимер юл станциясендә яшәүчеләр бу бинаны яңа ел бүләге дип кабул итә. Моңа кадәр өлкәннәр һәм балалар сырхауханәсе бер урында урнашкан булган. Аерым бина сорап республика җитәкчелегенә мөрәҗәгать иткәннәр. Биектаулар өчен бик күңелле вакыйга бу. Яңа сырхаухана сәламәтлек саклау тармагында беренче звеноны яңарту программасы буенча төзелә. 350 миллион сумга 3 катлы бина сафка бастырыла. Заманча җиһазлар куелган. Хатын-кызлар консультациясе, стоматология, рентген, эндоскопия бүлекләре эшләячәк. Хастахана безнең үтәячәк клиника диагностический центр ролен. Компьютерная томография, маммография, эндоскопическое оборудование, УЗИ экспертный классы. Алар бөтенсе уже бунда бар. Дерматологтан башлап, офтальмолог, лор. Фәрит Мөхәммәтшин мондагы шартларны карап чыкты. Заманча җиһазлар халык өчен авыруларны кисәтү өлкәсендә хезмәт итәргә тиеш. Аларның матурлыгы өчен куелмавын искәртте парламент башлыгы. Министрда әйтте, башта дип әйтте, әзерләдек үзебезнең табибларны. Бу аппаратурада эшли алалар, бер борчылмагыз ди. Демәк, бу аппаратура иртәгәдән халыкка хезмәт итә башлый. Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко да котлавын юллый. Важно, что новую поликлинику удалось построить в кратчайшие сроки. Сырхаухана кыска вакыт эчендә торгызылды. Апрельдә төзелеш башланды. Инде беренче пациентларны кабул итәргә әзер. Коронавирус белән көрәш заманында бу аеруча да мөһим. Это особенно важно. Медицина оешмасы 100-дән артык торак пункттан 52 мең кешене кабул итәчәк. 140 белгеч тәэмин ителеш 95%. Якын арада Минзәлә Яшелүзән Әгерҗедә дә шундый сырхауханәләр үз ишекләрен ачачак. Моннан тыш быел 42 ФАП һәм 4 амбулатория төзелгән. Биектау районыннан Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Кемдер юкка чыгып баручы чиста токымлы татар атларын үрчетә. Икенче берәүләр авыру кешеләрнең хәлен җиңеләйтүче телефонга урнаштырыла торган кушымта уйлап тапкан. Бүген Казанда Татарстан өчен иң яхшы 50 инновацияле идея дип аталучы конкурс җиңүчеләрен бүләкләделәр. Чарада Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Россия төбәкләреннән 2000-гә якын хезмәт кабул иткәннәр. Җиңүчеләрне 25 меңнән 220 меңгә кадәр акчалата бүләк көтә. Аларга кемнәр ия булды? Илдар Сафиуллин белә. Элекке бабайларның үзләренең татар атлары булган. Зугышлар нәтиҗәсендә алар үзенең югалган.
Илнур Камалдинов чиста токымлы татар атлары үрчетү белән кызыксына 6 ел буе селекция эшләре фәнни өйрәнүләр, тикшерүләр сарга туры килгән. Хәзер республикада 600 баш шундый ат бар инде. Ул шул хезмәте белән иң яхшы 50 инновациялы идея конкурсында җиңү яулаган. 2019 елны патент без алдык анарга. Госкомиссия буенча команда шундый дәрәҗәгә лауреат госпремияне атып алырга. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, акыллы идеяләр Татарстан икътисадына уңай йогынты ясый. Быел республиканың инвестиция венчур фонды конкурска Россиянең төрле төбәкләреннән 2000-гә якын хезмәт кабул иткән. Катнашучылар елдан-ел арта. Отрадно, что несмотря на пандемию, спрос со стороны разработчиков и ученых на данные инструменты поддержки наукоемких проектов только увеличивается. Так, второй год подряд расчет числа участников конкурса 50 идей. Бүгенге инновацион идеяларда коронавирус керткән төрле шикләүләр белән бәйле. Менә мисал өчен телемедицина дип атала торган проект. Аның ярдәмендә телефонга махсус кушымта кертәсең һәм кеше ширләп китте икән, аның хастаханәгә барырга хәле юк. Нәкъ менә шул кушымта ярдәмендә үзенең авыру сәбәпләрен ачыкларга мөмкин. Дөрес, төгәл диагноз кую инде мөмкин түгел, шулай да авыруның сәбәпләрен ачыклап, алга таба тиешле чараларны күрү тулысынча ихтимал. Татарстанда бу конкурс 17 ел рәттән оештырыла. Шул вакыт içində 25 мең идеяның 2000-гә якыны зур уңышларга ирешкән. 800 эш урыны булдырылган. Алар сәнәгатьнең төрле тармагын кулаштыра. Химия, нефтехимия өлкәсенә, биотехнологиялар өлкәсенә карый торган шундыйлак неләр дә алар гаризалар да 5%-ка артыграк күрсәтәләр. Һәм традицион лидерлар инде ул әлбәттә IT компаниялар. 165 җиңүчегә 25 меңнән 220 мең сумга кадәр акчалата бүләк тапшырыла. Белгечләр шулай ук идея 1000 дип аталучы конкурста да катнашалар. Монда финанс ярдәм, тәҗрибә туплаудан тыш хезмәттәшләр дә табарга мөмкин. Бүләкләү тантанасында Татарстан премьер-министры Алексей Песошин белдергәнчә, республика алдынгы карашлы идея авторлары һәм инвесторлар белән әңгәмәгә һәрчак әзер. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүген инвестиция венчур фонды попечительләр советының чираттагы утырышы узды. Аны Рөстәм Миннеханов үткәрә. Утырышта Россия венчур фондының күзәтү советы һәм оештыру комитеты вәкилләре дә катнашты. Татарстанда венчур бизнесына ярдәмнәре өчен президент аларга рәхмәтен җиткерә. Республика инновацияләрне күпләп җәлеп итүче төбәк ди ул. Шунда ук Татарстан хөкүмәте белән фән техник өлкәсендәге кече предприятиеләр үсешенә ярдәм фонды килешү имзалады. Ул кече эшмәкәрлеккә ярдәм һәм фәнни инновация проектларын тормышка ашыруны күздә тота. Бүген Казанда Эко-лидер республика конкурсына нәтиҗә ясадылар. 14 номинациядә куркынычсыз җитештерүгә йөз тоткан предприятиеләр, табигатькә гаять игътибарлы булган иҗтимагый оешмалар, уку йортлары вәкилләрен бүләкләделәр. Абсолют Эко-лидер булып Татнефть компаниясе танылды. Таиф НК оешмасы нефть һәм газ сәнәгате номинациясендә беренче урынны яулый. Районнарда чишмә, күлләрне үзара салым акчасына яңарталар. Бүләкләнүчләр арасында тирә-юньдә битараф булмаган гади кешеләр дә бар. Яңа ел ялларына республика буенча 3000-нән артык бәйрәм чарасы әзерләнә. Бу хакта бүген хөкүмәт йортында узган брифингта белдерделәр. Театрларга тамашачыларны ярты зал гына җыярга ярый. Оештыручылар бәйрәмне алып баручылар прививкалы булган очракта 70%-ка тутыру рөхсәт ителә. 7 яше тулган балаларга битлекләрдән булу мөһим. Шулай ук нәниләр өчен уздырылучы бәйрәм чараларына ата-ананың берсенә генә керергә ярый. Аның прививка ясату яисә авырганын раслаучы белешмәсе булырга тиеш. Бу атнадан укучылар өчен мәктәп яны лагерьлар эшли башлаячак. 11 районда 114 лагерь ачыла. Шулай ук яңа ел кичендә кафе һәм рестораннарда гадәттәгедән озаграк иртәнге 3-кә кадәр кунаклар кабул итәчәк. Өстәлләр арасында дистанцияны саклау шарт. Бер залда бер оешмадан булган кешеләр генә бәйрәм итә ала. Если говорить... Балалар өчен оештырган бәйрәмнәрдән иң көтеп алынганы президент чыршысы. Быел ул Роспотребнадзор таләпләре буенча 2-гә бүлеп уздырылачак. Бирегә һәр вакыттагыча төрле районнардан балалар җыела. Шуңа күрә дистанцияны сакларга, кергәндә тән температурасын үлчәргә һәм битлекләрдән булырга кирәк. Безнең быел күп чаралар оештырыла. 30%-дан артык ул татар телендә булачак. Кешеләрне көтәбез. Музейларда да, районнарда да, театрларыбызда да. Безнең быел бик кызык программа Яршавыда татар дәүләт театрында булачак. Яңа ел яллары вакытына хокук сакчылары көчәйтелгән эш режимына күчә, алар бәйрәм чараларында, мәдәният йортларында, шугалакларда кизү торачак. Гадәти көндә 800-дән артык хезмәткәр эшләсә, яңа ел төнендә аларның саны 2000-гә җитәчәк. Исегезгә төшерәбез, башкалада яңа ел чыршысы Казан гаилә үзәге янында 24 декабрь көнне ачыла.
Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләребез матур үтсен, сау сәламәт булыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда бераз кар явачак. Төньяк көнбатыштан килгән һава агымы тәэсирендә республикабызга төньяк киңлекләрнең салкын һавасы керә. Аязганда кайбер районнарда -30 градуска җитә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә көн буе болытлы һава саклана, бераз кар явачак. Көнбатыш циклонның җылы атмосфера фронты тәэсирендә атна ахырына температура күтәрелә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук болытлы, көньяк көнбатыштан талгын җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән аязып ала да, көндез тагын болытлы 18 градус суык. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта бераз кар явачак. Температура шулай ук 20 градуска кадәр. Әгәр дә һава торышы кояшлы көннәр белән сөендермәсә, бу күңел кояшын уятырга бер сәбәп кенә ди акыл ияләре. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Хәтфә яфрагы сыгынтысыннан ясалган Гиделикс тамчылары һәм сиробы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм спазмны киметә. Аны яңа туган балаларга да бирергә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Арка урта, димәк доктор Оста дәвалауны башларга вакыт җитте. Скальпель һәм дарулар урынына өр-яңа технологияләр. Хәрәкәтне яхшырту, авыртуны басар өчен шартлар тудыра. Хәтта бүсер дә эзсез югала. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда кар явачак, 18 градус суык, көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы булу ихтимал, сәламәтлегегезне саклагыз. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчи энергия һәм озын гомер чыганагы. Формлен даруханәләрендә 20-ннән 30 декабрьгә кадәр Санчига 20% ташлама. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.